Ә мин сиңа атап башка язмам дигән идем. Онытырмын дигән идем үткәннәрем. Соңгы тапкыр сөйләшүдән ничек итеп үз-үземне югалтырдай үртәлгәнем. Башка сине искә алмый, тыныч кына яшәрмен дип уйлаганны тавыш бүлде. Ул тавыштан мин тилердем, калтырандым, колың иттең, әсир иттең тагын мине. Синең тавыш, синең тының. Мин üzüldüm. Шул бер тында әллә ниләр кабат-кабатланды. Тәнем буйлап ток үттеме шунда, йөрәк үпте шашып соңгы ярчыкларны. Мин йотлыгып, синең тавышыңны бүләргә дә куркып, тыңлый бирдем. Нигә соң син мине шул тавыштан мәхрүм итеп, тагын килдең? Һәм шул тавыш кинәт ераклашып, соңгы өметемә җансыз кара сөртте. Канатларым үтте. Кабат. Китте. Сез мәхәббәтне күңелеңнән җуеп була дисез. Ничек итеп яшим инде хәзер? Тагын синең белән. Тагын синсез. Айгөл Вәлиуллина.